Искиткеч матур табигатьле, урман күлләргә бай булган. 1974 елның 4 сентябрында Кәниф абый белән Венера апа Хасановларның тату, матур, ишле гаиләсендә иң төпчеге 7нче бала булып, Уяндык авылында дөньяга килә ул. Ул инде безнең күп еллар буе аралашкан гаилә дустыбыз, Шафикова Гөлүсә Кәниф кызы. 4 сентябрь көнне Гөлүсә безгә 45 яшь тулды. И бу гомер дигәнең, Гөлүсә без сиңа да 45 яшь. 1992 елның 6 июлендә Елны авылының асыл, затлы егете Шафиков Шамил Идиятулла улы белән чәчләрен чәчкә бәйлиләр, гөрләтеп туй ясыйлар. Менә 28нче ел инде алар тату, матур гомер кичерәләр. 3 балага гомер бүләк иттеләр. Зур кызлары Лилия гаиләле, 2 бала тәрбиялиләр. Уллары Салават армия сафларында хезмәт итә. Төпчек кызлары Азалия мәктәптә гел яхшы бирләрне генә укый. Гомумән бу гаиләгә сыклану мөмкин түгел. Бик тырыш, уңган, булдыклы гаилә дисәк, һич хата булмас. Гөлүсә ул бик ярдәмчел, туган җанлы. Тырыш, җитеш, мул тормышта яшиләр, чөнки үзләре бик тырышлар. Күп еллар аралашу дәверендә Гөлүсә дустыбыздан бары тик яхшылыклар гына күреп яшәдек. Алар чын дуслар, авырлыкта калдырмый торган дуслар. Күп ел гомерләребез үтте. Кайгысы да, шатлыгы да бергә булды. Бит Гөлүсә безне тормыш төрлечә сынады. Ләкин сынауларга сынмады, сыгылмады, көчле рухлы, үзенең ныклы, көчле булу белән бар авырлыкларны да җиңәргә көч тапты. Түзем, сабыр булды. Үз көчләре белән матур йорт, шулай ук мәхәббәт коттедж салып чыктылар. Дусларыбызның дөньяларына керсәң, урап чыккысыз. Матурлык, чисталык, бар җирдә тәртип, керсәң чыгасы килми. Шуны да әйтергә кирәк. Бу гаиләдән ел әйләнәсенә кунаклар өзелми. Бу гаилә кунакчыл гаилә. Безнең Гөлүсәбез ул кайчан барып керсәң дә, һәр вакыт якты йөз, табыны һәр вакыт мол, аш-суга бик оста ул. Аның пешергән чәкчәкләре, пироглары, бәлешләре, шашлыклары телеңне йотарлык. Күп итеп мал-туар, кош-корт асрыйлар. Менә шундый тулы канлы тормыш белән яши ул безнең гаилә дустыбыз Гөлүсә. Яшьлектә яратып кавышкан, уңган да, булган да сөекле тормыш иптәшегез Шамил Идиятулла улына сөекле гомер юлдашы, балаларыгызга яраткан әни, оныкларыгызга ягымлы дәү әни булып, озын-озак еллар сәламәтлектә, кайгы-хәсрәт күрми, матур, тигез гомер кичерүегезне телибез. Аллаһы Тәгалә бүләк итеп кенә биргән гомерне рәхәт итеп кенә яшәргә насыйп итсен. Сез моңа лайыклы. Җиң сызганып хезмәт салган кеше зур бәхеткә һәрчак ирешә. Тырыш, уңган, булдыклы дигән исем сезгә һәр вакыт килешә. Авырлыклар туса бу тормышта, киңәш сорап сезгә киләбез. Сездән күргән изгелекләр өчен рәхмәт әйтеп башны иябез. Без бәхетле Гөлүсә син булганга, безнең өчен üzülеп торганга, рәхмәт әйтеп баш иябез сиңа. Бүген 45 яшең тулганда. Яннарыңда булсын пар канатың, балаларың, тормыш көлләрең, һәр мизгелдә бәхет тоеп кына үтсен синең килер көннәрең. Моннан соң да араларны суытмыйча дуслар булып яшәргә язсын. Иң изге теләкләр белән югары яркәйдә яшәүче, күп еллар гаилә дусларыгыз булган Ирина, Рашат Багдатовлар һәм балалар. Киләчәктә дә шулай дуслык күперләре аша гына аралашып, тормыш мәшәкатьләрен бергә җиңәргә, шатлыкларын бергә уртаклашып, матур яшәргә насыйп булсын сезгә, хөрмәтле юбилярыбыз Гөлүсә
Қаниф қызы. Manılıb sağınabız dostlarım, vaqtlıca ayrılğanğa tüzigeli dostlarım, birge şaqqa siyelikdə dostlarım, ayrılsa yollarımız ükenemikçi dostlarım, birge şaqqa siyelikdə dostlarım, ayrılsa yollarımız ükenemikçi dostlarım. Yazmışlarını gayiplemik, üpkeleşik dostlarım, məhəbbətini jırğa salıb, jırlıyğılı dostlarım, birge şaqqa siyelikdə dostlarım, ayrılsa yollarımız ükenemikçi dostlarım, birge şaqqa siyelikdə dostlarım, ayrılsa yollarımız ükenemikçi dostlarım. Ömürlerinin kıskalığın anlap yeşik dostlarım, görüşürge vakit tabık, birge bulık dostlarım, birge şaqqa siyelikdə dostlarım, ayrılsa yollarımız ükenemikçi dostlarım, birge şaqqa siyelikdə dostlarım, ayrılsa yollarımız ükenemikçi dostlarım, ayrılsa